Бәйрәмнәр алар төрле була. Ә менә ноябрь азагында гадәттәгечә иң матур, иң җылы, иң назлы әниләр бәйрәмен каршылыйбыз. Шуңа бүген үзләренең газиз кешеләрен котлап, Алюшевлар гаиләсе безнең тапшыруга сәлам хатлары язганнар. Аларның беренчесен Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче, 2 тапкыр әни булып өлгергән хөрмәтле милләттәшебез Сафарова Галия Нариман кызына юллана. Аны ошбу гүзәл бәйрәме белән кызы Илнара, кияве Рамис, оныклары Ләйлә, Динә, улы Азат котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Әни, инде дистәләгән еллар без шушы татлы сүзне назлы килеш кабатлап, иң кадерле кешебезгә эндәшәбез. Ул да безгә балам дип, яратып, бар йөрәк җылысын биреп дәшә. 2018 елның 24 мартында син үзеңнең балам дип киявең Рамисны да атый башладың. Киң йөрәгең, туган татлы оныкларыңа да ана җылысы белән карарга мөмкинлек бирә. Чөнки син зур хәрефтән ана. Әни белән баланың никадәр тыгыз бәйләнгәнен тик аналар гына аңлый торганнардыр. Мин үзем дә моны әни булгач кына тирәнтен аңладым, дип яза башлаган хатны Эльнара. Әниебез башлап кызлы, аннары уллы булып, үзен иң бәхетле итеп хис иткән. Йокысыз төннәр, кайгылы көннәр, шатлыклы вакытлары да күп аның. Хәтердә, әзрәк авырый башласак та әнинең кәефе югалып, безнең хакта никадәр пешенеп йөргән чагын. Балам дип күкрәгенә кысып, үбеп алган чакта хәлләр яхшырып китә иде. Без бүген инде үзебез дә буй җиткән олы кешеләр. Ләкин һаман әниебез янына кайтып, аның итәгенә башларыбызны куеп, янәдән бала чакка омтылабыз. Гомере буе кадерлебез район хастаханәсендә хезмәт итте. Арып кайткан көннәре бик күп булгандыр аның. Ләкин ул безнең өчен бер кайчан да битараф булмады. Тәмле иттереп пешергән ашлары, ару, пак килеш пөхтә җыештырган өе. Булар барысы да әнкәй исен хәтерләтә. Бүген дә ул безне шатланып каршы ала. Моңсуланып озаткандай киләсе күрешүләрне көтеп калам ди. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәбез. Матур бәйрәм белән сине котлап, яратабыз дип әйтәбез. Һәм синең алдыңда түбән генә башыбызны иябез. Әни миңа тормыш бүләк иткән. Балам диеп назлап үстергән. Кечкенәдән биргән киңәшләре китми әле һаман күңелемнән. Әниләрнең изге дугасында үтә озын еллар арасы. Аклап аның изге фатихасын безгә әле алга барасы. Кирәк чакта орышты да безне, мактады да кирәк чагында. Тыйып яшибез әниебез җылысын, чәчәк атып яшьлек таңында. Киләчәккә безгә ишек ачты, кулга биреп алтын ачкычын. Бергәләшеп гаилә учагында без үтәбез тормыш баскычын. Әниебезгә шиксез бәхет телим, кайгы күрми озак яшәсен. Язгы кояш кебек нурлар сипсен, җәйге яшен булып яшнәсен. Шул форсаттан файдаланып, кадерлеләребез сезне, әтиебез Ирфан Дәүләтшевич белән бергә гомер кичерүегезгә 30 ноябрьдә 29 ел тулу белән котлап китәсебез килә. И Раббым, ошбу матур парның гомерләре тигез булсын. Озак еллар сезнең мәхәббәтегезне күреп, сокланып, сездән үрнәк алып яшәргә насыйплар кылсын. Сезнең сыман яши белүчеләр сирәк, һәм без моны горурланып әйтә алабыз. Әти белән әни бергә матур гомер юлы үтәләр. Бала оныклары өчен иң мөһиме ярату һәм назны бирәләр. Ак кошларга тиңләп сезне бүген бик кадерләп котлап китәбез. Алмагачтан төшкән алмалар бит, үзебез хакында әйтәбез. Йөзегезгә кызыллыкны һич тә китермичә генә яшәрбез. Узак еллар хөрмәт белән сезгә әти, әни диеп дәшәрбез. Әше диеп бүген әйтсәк тә без, тормышыгыз төшө тәм булсын. Бәйрәмнәрдә генә түгел, ә көн сайын кәефегез күтәренке булсын. Хөрмәтле Галия Наримановна, бар изге теләкләр бары сезнең өчен. Алдагы җырны да якыннарыгыз махсус сезгә дип сайлаган.
кабул итеп алыгыз. Бергенсің сен миңа ал нұрын таңын арының, жиғансың сен миңа бар келін даланың. Бергенсің қанатылар талпыныр чағымда, балалық рәхметім жырымда чағыла. Қадірлеп үстірген мен сенің жемешің, қойының гүл бақча назлы жел сулашын. Инде бой жетсем де мен сеңа сабыймын, көңілім назларын көзіңнен таныймын. Бұларға бары бір негіне берейім, бірден бір бөлегім туғры ерегім. Иті көрқан әгәт риза бұл шушына, өзіңе аталған жырымны қошып ал. Қадірлеп үстірген мен сенің жемешің, қойының гүл бақча назлы жел сулашын. Инде бой жетсем де мен сеңа сабыймын, көңілім назларын көзіңнен таныймын. Борычлы сиңа мин әнкәйем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын. Ай белән кояшны бирим дип уйладым, үрелеп алырга җитмәде буйларым. Кадерләп үстергән мен сенің жемешің, қойының гүл бақча назлы жел сулашын. Инде бой жетсем де мен сеңа сабыймын, көңілім назларын көзіңнен таныймын. Инде бой жетсем де мен сеңа сабыймын, көңілім назларын көзіңнен таныймын.